Şuna göre 21. festival sezonu türlü halk vekilleri icatı bilen boy. Mine şulay dip aytayım. Biz yıldızlık mizgilleri tapşırığını başlayız dostlar. Hem bu tapşırıda гадәттәгечә мен сезне Созвездие yıldızlık festivali bilen uzun turmuş yolun atlauchi türkümler bilen tanıştıram. Bugünkü tapşırığımızның героен siz берничә мизгелдән күрәчәксез. Әйдәгез, тарихка юл тотабыз. Мауктыргыч сәяхәт дуслар безне Кунакчы Актаныш төбәгенә китерде. Һәм менә минем янәшәмдә Актаныш төбәгендә Актанышта күп еллар иҗат итүче, бик матур төркем оештыручы бер җитәкче басып тора. Бәлки сезнең өчен ул таныштадыр. Мәсәлән, Созвездие йылдызлык хәрәкәте өчен ул бик мөһим һәм кадерле кеше. Бу Умырзая үрнәк вокаль ансамбль җитәкчесе Хазиева Резида Индусовна. Резида Индусовна, исәнмесез? Исәнмесез. Тапшыруыбызның геройы буларак сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Тәкъдимне кабул иткәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде гадәттәгечә беренче сорау. Сез иҗади балаларны үстерүче кеше буларак үзегез иҗат юлына ничек бастыгыз? Һәм җитәкче булырга ничек көч таптыгыз үзегездә? Мин Мизәләс шәһәрендә үстем. Кичкенәдән музыка дөньясына гашык булдым. Музыка мәктәбен баян классы буенча бетергән идем. Альберт Зинурович дигән укытучыда. Һәм 8 класстан соң инде музыка мәктәбен дә бетердем. 8 класстан соң Нижнекамский шәһәренә юл тоттым. Анда музыкальное училище бетердем, музыкальное училищега кирдем. Һәм хоровое дирижерское отделение бетердем. Нижнекамский училищесын укып бетергәч, распределение дигән әйбер булды бит инде. Мин инде үзем 2 ел алдан бер кызыбыз китте укырга, 1 ел алдан эшләргә, то есть. Икенче елны тоже бер кыз китте, Мизәлә кызы китте Актанышка эшләргә. Мин инде аларның артыннан барам дип инде монда шунда Актанышка килдем. Мин килүгә ул кызлар увольняться итеп кайтып киткәннәр. Дә инде мин монда бер үзем калдым.
Мин музыкальный школага 35 ел элек кайттым һәм сольфеджи белән хор дәресләрен апардым. Ул вакытта инде фортепиано укытучысы булып та эшләдек инде. Без мин кайтканда 8 преподаватель гына иде. Хәзерге вакытта без 40-тан артык. Әлбәттә, дуслар, Созвездие Йолдызлык фестивалендә җиңү җиңел түгел. Әмма ләкин тырышсаң, үз көчеңә ышансаң, үз өстеңдә эшләсәң, җиңү һичшиксез биреләчәк. Нәкъ шулай җиңүгә омтылды да инде Умырзая вокаль ансамбле. Һәм аның турында әңгәмәне аның җитәкчесе белән без дәвам итәбез. Резида Индусовна, кызлар турында сөйләшик хәзер тулырак. Ансамбльдә күпме кыз шөгыльләнә, репертуарны ничек сайлыйсыз, ничек костюмнар тегәсез, мөнәсәбәтләр ничек? Сез алар өчен җитәкче генәме, яисә кайчакта әни дә булырга кирәкме, иптәш кыз да булырга кирәкме? Ничек хәлләр сезнең төркем эчендә? Быелгы елда безнең ансамбльдә 14 кызым. Без алар белән бик тату. Менә әни сымак. Мин аларны үземнең кызларым сымак. Даже менә сөйләшкәндә алар белән кызым дип эндәшеп китәм. Ой, митәм кызлар. Алар ничек? Алар да шулай. Нык тату. Кочаклашабыз алар белән, серләшәбез постоянно. Бәлки бар ызгышлар, теге бер-берегезне аңламаган чакларда буламы? Буладыр. Бераз була инде. Бераз була. Бәләкәчләр инде не воспринимают исправление, кисәтүләрне бердә кабул итә алмыйлар, шулай. Кабул итәсләр. Үзләре без барсын да без беләбез, без профессионал, без йолдызлар. Кичкенә чакта шулай ул бөтен нәрсәне аңлап бетермисең. Тик менә үскәч инде, менә кичкенә чакта Резида Индусовнаны тыңласам, бүгенге көндә йолдыз булыр идем дип терсәкләренә Кояш көлеп карый безгә, күзләре чагы
şağıla, yılğalardan buzlar ağa, deniz yarına. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Sen şolak şolak yorulur sayın ayın, o şişimle yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Günler aya sukta olsun nursi bir koyaş güne. Şirket dama kırmış tamşı sağlık bitken yaz güne. Elde geçip aysı bağlık yaz dağıda yemlere. Kış aylarında yaratan emme yaz kumülere. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Yaz yaz yaşıda terezeni açtılar, tıp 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 tıbide erir tomşular. Tıp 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 tıbide erir tomşular. Biz Yıldızlık Festivali turunda söyleşkende, bizning Yıldızlık miskelleri topşıruğunda en yaratkan soru o festival hareketi, Soзвездие Yıldızlık Festival hareketi bilen beyli en yaktı hatırda kalgan mizgil. Sizin için o neydi? O benim 3-нче yıl. Да, 3-нче yıl. Biz правда выступать etmedik, но biz поздравлялись Никста. Evet. Şuunluk hatırda kalgan endi. Kızlar, nerse bilen hatırda kaldı? Sizin o birinci en zor jingü buldu mu? Әйе, дип уйлайм мин. Hem de şu jingüden sizin icadi yolunuz alğa taban tıla başladı. Юк, ул елдан гына түгел, алданрак. Да. Тик әни өчен менә şu хәтердә калды şu. Менә инде белмим, нык хәтердә калды инде. Belki bizning video arxivda 2003 yıldагы sizning чыгышларыгыз булса, biz аларны хәзер күрәбез.
Әлбәттә, йолдызлык мизгилләре ул истә кала торган иң якты мизгилләр. Һәм төрле төркемнәр өчен алар төрле. Мәсәлән, Умурзая вокаль ансамбле өчен 2003 ел бик мөһим иде. Ләкин шул елдан башка аларның истә калган чыгышлары да бар. Нинди чыгышлар турында сүз барганын сез хәзер аңларсыз. Резда Индусовна, менә исегездәдер, ышанам, ансамбльнең иң якты чыгышлары. Нинди? Күбесенчә нинди җырлар башкарасыз? Без күбесенчә халык җырларын башкарабыз. Һәм шулар арасында иң яратканы? Иң яратканнары күендалар. Караҗа авылы кие. Ой былбылым. Менә мәсәлән хәзер нинди номерны телеэкраннарда күрәсе килә сезнең? Караҗа авылы кие. Әйдәгез бергәләп карыйк. Караҗа авылы. Терез aşımı cimne şeştimi kilde iki kugaşın Kilde de iki kugaşın kilde sizne kuresim Kugaşın gürlidir bolasın uyattırma Elde yori dostlarım var kumlimde yuvattırma Kugaşın gürlidir bolasın uyattırma Elde yori dostlarım var kumlimde yuvattırma Kolfalım var şelim yok, şel alamışam helim yok Siz dostlarım hakkı ışını cırlamışam helim yok Kugarışın gürlidir, balasın uyattırma Elde yori dostlarım var kumlimde yuvattırma Kugarışın gürlidir, balasın uyattırma Elde yori dostlarım var kumlimde yuvattırma Ene bugün getirgemiz söylemişsine Şırladıdır yiğidir ursakine Altını bulat havlayımlar Gümüş bulat dalmayı Siz dostlarım başlasında Şenler bulat yanayı Kugarışın gürlidir Balasın uyattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Kugarışın gürlidir Balasın uyattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Ömür ötede gitti o Helal meclisime Dostlar olup yaşageli kügeşine şekilli Bir oturup yaşasın her vakit Bugün yerine geçeyim Gelirsin vakitte bu Terez aşımı cimler şeştim Terez aşımı neşetim Aşağız kuşkalarım Koygu hasretler kurumuşum Yaşagez kıskalarım Kugarışın gürlidir Balasın uyattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Kugarışın gürlidir Balasın uyattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Elde yori dostlarım var Kumlimde yuvattırma Издәндесез. Менә сез бүтән конкурсларда да катнашасыздыр. Ләкин Созвездие йолдызлык фестивале бүтән конкурслардан аерылып тора. Нәрсә белән? Без созвездие конкурсын менә от души көтеп торабыз без аны. Бер ел буе менә әзерләнәбез. Созвездие менә бүген бетте, без уже иртәгә тотынабыз, уже киләсе созвездиегә әзерләнергә. Менә әзерләнү ничек бара? Сез педагог буларак балаларны җиңү өчен нәрсәгә, ничек өйрәтәсез? Нинди бәлки берәр серләрегез бардыр? Алай серләребез юк инде безнең. Обычный дәрес инде, балалар дәрескә, стабильный дәрескә киләләр. Ул конкурс вакытлары җитсә инде атнас сайын, көн сайын да киләләр, суббота, воскресенье да калмай, яллар да булмай. Шул, абылайлар дәрес порядогында килергә тиешләр инде. Ансамбльләргә безнең вакыт бирелгән. Бәлки менә тавыш матуррак яңгырасын өчен берәр хәрәкәтләр бирәсездер, махсус хәрәкәтләр. Бирәбез әйе, распевкаларда бирәбез, жюри җырлыйбыз да, ритмические упражнениялар да эшлибез төрлечә. Һәм нәтиҗәсе бармы? Бар нәтиҗәсе. Bilen bu yegar mı dillerin sonu Bilsin ona bir
дуслар җырлап биеп яшәгәндә тормыш күңеллерәк үтә. Һәм без созвездие йолдызлык балаларын безнең кечкенә йолдызчыкларыбызны нәкъ шуңа өйрәтәбез дә. Тормышның ямен күреп яшәргә. Бүген тапшыруда Умырзая вокаль ансамбле җитәкчесе, Актанышның Умырзая ансамбле җитәкчесе Резидә Индусовна Хазиева иде. Әйе. Чыгыш ахырында минем әйтәсе килгән сүзләрем бар. Без Үрнәк вокаль ансамбле белән Умырзая белән Созвездие йолдызлык фестивале белән бергә атлыйбыз. Һәм менә шушы Умырзая вокаль ансамбле исеменнән сез, Резидә Индусовна, тамашачыларга берничә теләк теләгез әле. Дөньялар имин булсын, ә балалар бәхетле булсын. Иң мөһим сүзләр. Шулай итеп тапшырубыз ахырына якынлашты, дуслар. Һәм без сезгә исәнлек, саулык, иминлек теләп, сезнең белән дә кунакчыл Актаныш төбәге белән дә саубуллашабыз. Тик киләсе тапшыруга кадәр генә. Пока-пока. Сау булыгыз. Пока. Бывает, что время уснуло на ходу, и нет настроения вообще на что-нибудь. Но мы можем сами придумать этот мир.